Әлгі татар утары исемле ислам мәдәни агарту комплексы узган ел Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм өлкә губернаторы Алексей Русский катнашында ачылган иде. Кем әйтмешли җитәкчеләрнең аяклары җиңел булды. Биредә хәзер көн сайын диярлек балалар һәм өлкәннәр өчен төрле дини һәм мәдәни чаралар узып кына тора. Бу татар кунак йортыбыз бердәген буш тормый инде. Без гел шундый чаралар үткәреп торабыз. Менә күптән түгел генә әле біз татар халык ашлары турында чара үткәрдек. Балаларны өйрәттек, токмаш кисәргә, вак бәлешләр ясарга, эш-пешбаклар ясарга өйрәттек. Алар шул рәхәтләнеп, ясыйлар рәхәтләнеп киләләр безнең бу кунак йортына. Үзебезгә дә күңелле, аларга да матур күңелле. Шушы көннәрдә генә 1800 квадрат метрдагы мәйданы булган 2 катлы балалар бакчасы бинасын тулысы белән татарларга биргәннәр. Менә шушы зданиедә инде 1800 квадрат метр. Анда безнең актовый заллар да бар, анда Аллага шөкер, үзебезнең спорт заллар да бар, анда дәсә. Мәдрәсәдә уже герийсе Аллага шөкер. Менә шулай иттереп бергәләшеп шундый зур зданиене 24 сәгать эшләтергә кирәк. Бүген исә татар утарында Аккалфак кызлары балалар катнашында җырлы, биюле, күңелле остаханәгә җыелган. Шәһәребезнең 69-нчы мәктәбендәге татар теле һәм мәдәнияте түгәрәк җитәкчесе Илсия Төхвәтуллина балаларга гади генә итеп курчак ясарга өйрәтә. Кибетләрдә курчаклар сатылмаган. Кызлар аны үз куллары белән, үз кул астындагы әйберләрне кулланып ясаганнар. Без дә хәзер сезнең белән татар курчагы ясыйбыз. Менә аның үрнәкләре, менә шундый татар курчагы килеп чыгарга тиеш. Икенче бер почмакта исә Майсара Хайруллина кызларны чигү серләре белән таныштыра. Татар халкы бит инде гомумән талантлы булган. Анда нинди генә ысуллары булмаган үз чигүләрнең. Илмә чигүдә, күпертеп чигү, күпертмәле чигүдә. Аннары соң үрелеп чигүдә. Менә шул ысуллар һәрберсе берәр картинада бар. Шардаклыдан килгән мәдәният хезмәткәре Розалия Горбунова монда истаханәләрне беренче тапкыр гына уздырмый. Кем әйтмешли, кулларына күз иярми. В старину использовали разные камешки, ракушки, монетки. Сейчас я вам покажу, как сделать стилизацию. Чем больше камешек, монет, бусин, тем показывает статус женщины. Тем, значит, она богаче, муж ее, например, авторитетнее, да, и она уважаемая. Хезмәт ветераны Гөлия Әл-Мөхәммәтова узган гасырда татар хатын-кызларның кул эшләре, гаилә йолалары хакында тәсвирләп сөйләде. Мендәр ташлары чигәдер идек, истәл җәймәләре, кулъялыклар менә егетләрне армиягә солдатка озатканда кулъялыклар бүләк итәйбек. Аннан соң инде бирнәләр тутырайдык сандыкка туп-тулы, менә кияүгә китә торган кызларның сандыклары туп-тулы, чигеле чигеш белән тулы булса инде, ул инде бигрәк тә уңган кыз булып саналган. Кияү йортына барып төшкәннән соң инде ул кияү йортын бик матур иттереп бизәгән инде. Татар хатыннарының салкын кыш көннәрендә башларына мамык шәл бәйләп йөрүе матур бер гадәт кебек булса да, энә тотып шәл бәйләү аларның уңганлыгын да күрсәтә. Оренбургтан күчеп килгән Гөлфирә ханым сабый чакта өйрәнгән әби-әни кәсебен бүген дә онытмый. Бер айга бер шәл бәйли. Безнең Оренбургтан бөтенебез дә шул туганнан энә җип тотып шәл бәйлибез. Шәл белән шөгыльләнәбез, шулай булгач инде ташлап булмый. Дебетен кайтам Оренбургдан, Оренбургда бөтен шуннан кайтып монда эшкә дип бәйлим икенче отпуска хәтле. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Өлкә Аккалфак җитәкчесе Кәримә Алиуллина узган елга нәтиҗәләр ясап, оешма эшчәнлегендә актив катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырды. Агымдагы гаилә елында узачак күп кырлы чаралар хакында сөйләде. Бүгенге күңелле остаханә шул эшләрнең беренчесе булды. Ульяновскдан Рамис Сафин, Ахмет Мәдәрисов, татарлар.